Keyfimiz yaxşı, bütünübüz bilen şaярабыз. Теге җитдилекне бүгенгә әзрәк читкәрәк алып куйдык. Менә рәхәтләнеп разминка ясыйбыз сәхнәгә чыгар алдыннан. Без башлыйбыз. Политика туйдырды. Кешеләргә нәрсә кирәк? Тамашачыга ни кирәк? Исәнмесез, бүрегегезне чуктыгызмы ни? Безнең адрес Строитель урамы 11, 9-нчы фатир. Әйе, кичке сәгать 7-дән соң килерсез. Алло, дигәнме? Алло. Алло. Шулай итеп Люция беренче ире белән танышты. Ни өчен һәм кем өчен дисәк инде, бөтен халык өчен, аеруча хатын-кызлар өчен, һәрбер хатын-кыз үзенең өчен берәр принц табасы килә, үзенә Золушка итеп хис итәсе килә. Менә кайбер ир кешеләр принц булмасалар да ничектер менә күңелләренә тия. Ничектер без менә күрмәгәндә генә гашык та булып китәбез. Siz beni kütübüz. Barında şeyler aşık. Miyim sizge eğlenip ne yapısıydı? Minem ulan Vay nasıl? Hayır. Тамашачы театрга килгәндә алар барыбер ниндидер могҗиза күрәселәре килә. Телевизордагы гел политикалар турында, гел комедиялар гына карап, инде телевизорда булай бит булмый инде. Шуңа күрә менә гел шундый ниндидер бер театрга килгәч, театр булсын инде, ул берәр нинди булса да могҗиза да булсын.